Яңа юлда бергәләп, шушы 2022 елда беренче турнирны башлап җибәрдек. Көрәш буенча бик зур рәхмәт. Монда инде үзебезнең Рафис Ватышка, Ариф Мухтарович безнең, үзебезнең көрәшче егетләребез, тренерлар шушы турнирны оештырдылар. Һәм инде менә үзебезнең яшь көрәшчеләребез, аларга инде ышанычыбыз безнең бик зур. Менә узган елда да үзебезнең дөнья чемпионнарыбыз Минигалиев, Ильфат, Магданов, Айнур, әле хатын кызлар арасында Геленберг, Полина, шундый чемпионнарыбыз бар. Азнакай районында яши. Көрәшне Азнакайда бик тә яраталар. Сабан туйларда һәрвакыт бит инде көрәшәләр, машина аталар безнең көрәшчеләребез. Шушы төрле республика турнирларында катнашып, беренче, икенче, өченче урыннар алалар. Шуңа бик зур рәхмәт үзебезнең тренерларыбызга, Рафис Ватыч сезгә, Айрат безнең лучший тренер, Айрат, лучший тренер республикада, хатын-кызлар арасында да безнең бер тренерыбыз, иң яхшы тренерлар арасында Тимур, менә монда Плюс, Фахир безнең молодец, һәрвакыт әле 50 яшь тулган, һаман көрәшә, һаман район өчен тырыша. Үзебезнең менә ветеран көрәшчеләребез, менә барыгызны да шушы матур турнир белән тәбрик итәм. Рәхмәт сезгә шундый турнир оештырганыгыз өчен. Мин Минигалиев Айрат, көрәш буенча тренер һәм юбилейный спорт школасының директоры. Бүген менә яңа елның МФС-сында беренче тапкыр яңа ел микрорайоны призларына көрәш турниры үткәрәбез. 40 бала бар. Узган ел сезнең өчен нәрсәсе белән истәлекле булып калды? Узган ел безнең бик уңышлы ел булды көрәш буенча. Безнең ике җегет Россияны тоттылар, Татарстанны тоттылар, Россияны тоттылар һәм дөнья беренчелегендә катнашып, бер малай инде беренче урынны алды, бер малай өченче урынны алды. Аннан соң кызлар әйбәт кенә выступать итте. Кызлардан тоже билбау көрәше буенча дөнья беренчелеге алынды инде бер кыз. Былтыр шулай спортсмен года галәктек без шушы мир белән выступать итеп инде. Аннан кутладылар һәм лучший тренер балалар белән эшләүче конкурста катнашып беренче урын алды. Быелга ниетләр? Быелга инде планканы былтыргыдан төшермәскә иде. Хәзер бер айдан безнең башлана бәләкәй возрастларда Татарстан беренчелеге. Аннан соң азактарак инде, әгәр дә шул Татарстан беренчелегендә беренче урын алып булса, Россия беренчелеге була. Ортага ятмыйбыз, күтәреп көрәшәбез. Bir balkon kisatu. Ильфат Минигалиев,
dünya çempionu kuraş boyunca. İlfat, mana neçe yaştan beri şug'ullanasan ham nendey jеңуларың бар senin? Я начал заниматься борьбой на национальных 6 лет. Но папа привел к спорту. На данный момент я являюсь чемпионом мира по национальной борьбе, серебряным чемпионом мира по борьбе на поясах, членом сборной России по двум видам борьбы, чемпионом России также и чемпионом Татарстана по двум видам борьбы. Что дает тебе спорт? Спорт дает мне эмоции. Если бы не было у меня спорта, то я не знаю, как бы моя жизнь сложилась бы иначе. Я очень сильно благодарен этому виду спорта, то, что он дает себе саморазвиваться. И дальше хочу заниматься этим видом спорта. Mana bizning bugun yarışlarda iki Rossiya chempioni qatnasha. İkisi de İslam, birisi Zakirov, birisi Garayev. Yigitlar, sport bilan, bu kurash bilan qachondan beri shug'ullanasiz? Men birinchi klassdan shug'ullanaman. 7 yoshdan. Sen? Men sadiqdan shug'ullanaman. 5 yoshdan. Bek og'ir tug'ilmisan? Travmalar bo'ladimi? Travmalar yo'q, bo'lgan. Mana Rossiya ko'lamida jengil berilami? Onun uchun nechga hozirlanirga kerak? Rossiya ko'lamida jengil og'ir beriladi. Anim uchun trenироваться kerak. Trenirovkalarga doimiy yurgandaymi o'zing ustunda? Yara, rahmat.